Шәймиев тәкъдиме белән Әтиләр советы оеша башлады. Уңай гаилә тәрбиясе тәҗрибәсен пропагандаларга, җәмгыятьтә балаларны социаль яклау һәм саклауны тормышка ашырырга бурычлы. Әтиләр советы үз эшчәнлеген Байсар төп гомуми белем бирү мәктәбендә Әтиләр советы турындагы нигезләмәсенә таянып алып бара. Аның составында һәр класстан тәрбия эшенә булмаган, битараф булмаган, һәр эшкә җаваплы караган, актив тормыш позициясендә торган әтиләр керә. Әтиләрнең кандидатурасы класс ата-аналар җыелышларында каралып, тәкъдим ителә. Әтиләр советының эшчәнлеге күпкырлы. Әйдәгез, шуларның кайберләре белән генә булса да танышу өчен фотоларга күз салыйк әле. Алар Әтиләр советы оешып эшли башлаган 2017-2018 еллардан башлап бүгенге көнгә кадәр эшчәнлеккә нәтиҗә булыр. 2017-2018 уку елы башында мәктәптә сәнгать мәктәбе филиалын ачу, хореография түгәрәген башлап җибәрү мөмкинлеге туды. Әти-әниләр бу фикерне хупладылар гына. Шул ук вакытта иҗат үзәгеннән иске җиһазларны алып кайту мөмкинлеге барлыгын хәбәр иттеләр. Ата-аналар комитеты белән җыелышып сөйләштек. Алар арасында булган әтиләребез чиратлап йөртергә тәкъдим иттеләр. Шулай итеп тәкъдимне башка ата-аналарга җиткердек. Каршы килүче булмады. Ул гына да түгел, мәктәпнең автобусы юк. Бу балаларны ярышларга, конкурсларга йөрткәндә аерым бер кыенлыклар тудырды. Бу очракта да әтиләр ярдәмгә килде. Елга ике тапкыр сәнгать мәктәбенең отчет концертларына, Йолдызлык фестиваленә, конкурсларга алар йөртте. Бер очтан әйтеп китәргә кирәк, ел саен әзерлек һәм биреп карау экзаменнарына, ОГЭларга алып бару да әтиләребез җилкәсендә. Укучыларыбыз һәр яктан да сәләтле, җырга, нәфис сүз, биюгә дә сәләт гаиләдән килә. Мәктәптән тыш вакытларда әти-әнисе гаиләсе белән авыл, район сәхнәләреннән төшмәүче, җирлектә үткәрелгән чараларда актив катнашучы гаиләләребез бар. Алар сезнең каршыгызда. Ир-ат гаилә башлыгы, гаиләне туендыручы. Әтиләр белән бергә эшләгән кул эшләре белән төрле проектларда катнашалар, җиңүләр яулыйлар. Шундыйлардан аеруча әйтеп үтәсе килә, 2017 елда Ямиев Динар Без яшь, без сәләтле конкурсында икенче урын алды. Әле берничә көн элек кенә Мөфтиев Наил белән Фаил 21 нче гасыр кулибиннары яшь уйлап табучылар олимпиадасында әтиләре Ирек Ирек белән бергәләп эшләгән компрессор һәм кисү станогын тәкъдим иттеләр. Әтиләребезнең эш сөючән булуларын, ул-кызларын да үз үрнәгендә тәрбияләүләрен раслый. Сәламәт тәндә сәламәт акыл, диләр. Бар яктан да сәламәт булган ата гына баласын да сәламәт итеп тәрбияли. Сирәк булса да спортзалларда очрашабыз. Әтиләр советы утырышында көз, кыш, яз айларында баскетбол, волейбол, футбол ярышлары үткәрергә, балалар белән берлектә дусларча очрашу оештырырга дип планлаштырган идек, ди. Әтиләребез инде бу очрашуны атнага бер тапкыр оештырыйк әле дип тәкъдим иттеләр. Былтыр очрашулар билгеле сәбәпләр аркасында уза алмый калды. Ә быел кабаттан дәвам итте. Спортзалга йөрүчеләр арасында дәү әтиләребез дә бар. Безнең иң өлкәненә 60 яшь. Тәфкил абый оныгы белән Инзилне үзе дә ияртә. Туп сугарга өйрәтә, үзе дә яшьләрдән калышмый, уеннарда ахыргача хәтле катнаша. Аның белән бергә хоккей уйнарга да йөри. Әтиләр советы мәктәптә үткән мәдәни чараларда да актив катнаша. Шундый бәйрәмнәрнең берничәсен сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Ягез әле, әтиләр! Гаилә бәйрәме, хәтта әниләр бәйрәмендә дә актив катнашучылар алар. Ләкин тормыш тоташ бәйрәмнәрдән генә тормый. 2017 нче елда бер-бер артлы ике гаиләбез әниләрен югалтты. Әле мәктәпкә керергә генә өлгергән балалар өчен әйтеп бетергесез зур югалту булды бу. Алар гына түгел, ирләр өчен дә калын җилкәләр күтәрә алмаслык кайгы иде. Берара башлар иелеп, төшенкелеккә бирелеп алды әтиләребез. Үзләрендә яшәү көче таптылар. Әтиләр советы монда да зур ышаныч һәм ярдәм күрсәтте аларга. Альфир абый балта остасы булып читтә шабашкаларда йөрсә, Ленар абый Әлмәт шәһәренә китеп эшли иде. Бу алтын куллы Альфир абый мәктәптә хезмәт куя. Улына үрнәк әти. Дәресләр беткәч, улын Ильяс белән кул эшләренә, шахмат уйнарга өйрәнә. Ленар абый бүген дә улы Радик янында, аңа таяныч, үрнәк булып яши һәм эшли. Әтиләр советы, ата-аналар комитеты, укытучылар коллективы белән берләшеп, бу гаиләләргә зур ярдәм күрсәтте. Яңа ел бәйрәмнәрендә бүләкләр ясадылар, яңа уку елына әзерләнүдә ярдәм иттеләр, чаңгылар, җылы киемнәр бүләк иттеләр. Таулы булмаган, тулы булмаган гаиләләр белән эшләүдә мәктәпкә ярдәм күрсәтә әтиләр советы. Аларга чын күңелдән рәхмәт белдерәсем килә. Сигезенче, тугызынчы укучы класс укучылары белән мәктәптә үзбилгеләнү дәресләре уза. Укучыларга һөнәр сайлауда ярдәм итү, хезмәт тәрбиясе бирү максатыннан узган бу дәресләрдә төрле җирләрдә хезмәт куючы әтиләребез белән уртак хезмәттәшлегебез уңышлы булды. Иң беренче итеп балаларны мәктәпнең ата-аналар комитеты җитәкчесе, җирле үзидарә җирлеге башлыгы Кадиров Рәмис Мөхәммәтхәмис улы эш урынына чакырды. Авылыбыз газавигы Мөфтиев Ирек тугызынчы класс укучылары белән тәрбия сәгатендә катнашты, аннан үзенең эш урынында экскурсиягә алып барды. Шулай ук укучылар Актаныш янгын сүндерү участогының Байсар бүлекчәсендә дә еш кунак булалар. Анда да хезмәт куючы әтиләребез бар. Хуҗалык җитәкчесе Рәүхәт Сәгытҗанович авылда республикакүләм иң беренчеләрдән булып роботлаштырылган яңа ферма төзетте. Әлеге фермада эшләүче әтиләребез дә күп. Безнең балалар анда да экскурсиядә булдылар, заманча шартларда терлекчеләрнең, савымчыларның эш тәртибе белән таныштылар. Шәхси эшмәкәрләр әтиле-уллы Ганиев Альберт һәм Артурларның тимерчелек алачыгында да экскурсиядә булып, тимердән коелган матур капка-коймаларының эшләнү тәртибен күзәтеп кайттылар. Мәктәп территориясен тәртиптә тоту, төзекләндерү иң авыр проблемаларның берседер, мөгаен. Бүген спорт мәйданчыгын, хоккей коробкасын, мәктәпнең капка төпләрен һәм бакчаларын тәртипкә китерүдә һәрдаим ярдәм итеп торучы әтиләребезне искә алмасак дөрес булмас иде. Насыйров Ингел, Хәйриев Эдуардлар эштән соң хоккей коробкасы баганаларын алыштырып бирделәр. Мирзамахмудов Альфир, Мурзин Риназ, Ямиев Ринатлар мәктәп территориясендәге карт агачларны кистеләр. Мурзин Риназ кыш буе ишегалдының капка төпләрен үз шәхси тракторы белән кардан ачып тора, бакча сөрү эшләрендә ярдәм итә. Безнең инде мәктәпкә ярдәм итүчеләр, хуҗалык рәисе Рәүхәт Сәлимҗан улы Сәлимҗанов бик зур ярдәм итә. Аннан соң шәхси эшмәкәр Бәширов Рөстәм Рифкать улы мәктәпнең төп ярдәмчеләренең берсе. Җәй айларында мәктәп ремонты өчен ул ел да саллы гына үз өлешен кертә. Садриев Илдар, Хәйберриянов Рузил, Хәйбрахманов Нияз, Нәҗмиев Денис, Ганиев Артурлар җәй көне балалар бакчасында навес ясауда зур булышлык күрсәттеләр. Данияр Рәүхәт улы Сәлихҗанов акчалата ярдәм иттеләр. Ата-аналар комитеты җитәкчесе Кадиров Рәмис Мөхәммәтхәмис улы безнең зур таянычыбыз. Мәктәп администрациясенең ышанычлы ярдәмчесе. Кайчан гына мөрәҗәгать итсәң дә, һәрвакыт вакыт таба, ярдәм итә. Аның җитәкчелегендәге комитет эшчәнлеге район күләмендә һәрвакыт беренчеләр рәтендә, яхшы яктан гына искә алына. Әтиләр катнашында, әтиләр ярдәме белән ирешкән уңышларыбыз, эшләгән эшләр, эшләребез әле алай гына бетми. Елда уздырылучы Дус сыйныф серләре конкурсы турында әйтми кала алмыйбыз. 2017 нче елда бу бәйгенең муниципаль этабында лауреат булсак, 2018 нче елда икенче урын алдык. 2019 нчы елда әтиләребезнең һәм укучы кызларыбызның бердәм, дус, ныклы коллективы лаеклы рәвештә беренче урынга лаек булды. Әлеге уңышларыбыз класс җитәкчеләре Мурзина Эльвира Даннур кызы, Исламова Регина Рифкать кызы һәм тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Әмирова Айзилә Наил кызы, ата-аналар комитетының зур тырышлыгы нәтиҗәсе. Менә шулай, гаилә, мәктәп, бердәм булып, ярдәмләшеп яшибез. Киләчәктә балаларга тәрбия бирүдә уртак проектларыбыз күбрәк булсын иде. Нәтиҗәсе дә куанычлы булыр дигән теләктә калабыз. Сүзебезне йомгаклап, әтиләр советы эшчәнлегендә актив катнашкан, мәктәп тормышында һәрдаим актив кайнашкан, ярдәм итеп торган барча әтиләребезгә олы рәхмәт һәм горурлык хисләребезне белдерәбез. Сезнең һәм сезнең якыннарыгызның исән-сау, сау-сәламәт, кайгы-хәсрәтсез, бәхетле гомер кичерүләрен телибез. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.